Аристотель бик салкын, аның бик күп свойстволар бар. Аны медицинада кулланалар. Бу TED сайтны тәрҗемә итәк, чөнки ул менеджмент турында, психология турында, тормыш турында ул бик күренекле һәм файдалы бер сайт. Һәм сез татар видеолар карыйсыгыз килсә, бу проект сезнең өчен. Хәзер яшьләр чит телләрне уеннар аша өйрәнәләр. Татарчада уеннар булмаган өчен без бу уенны тәрҗемә иттек. Тәрҗемә иткән сүзләрне әйттек тә ишетү аша өйрәнсеннәр дип. Безнең практикага чыганнар юк. Без бу юнәлештә беренче булдык. Бу комикслар татарча. Мәсәлән, хәзер без 23 кешене тәрҗемә иттек. Һәм хәзер ул яхшы. Сез аны укыйсыз һәм ул бик кызык. Анда бик күп рәсемнәр һәм бик күп яңа сүзләр. Biz балаларны укыту процессында кызыксындырыр өчен аларга төрле шундый кызыклы проектлар эшләргә тәкъдим итәбез. Һәм инде беренче чиратта алар үзләре тәкъдим итәләр, татар телендә нәрсә җитми, нәрсә карарга теләрдегез дип тәкъдим итәбез. Алар үзләре үз фикерләрен әйтеп инде үзләре бу эшкә тотыналар. Әйтик, хәзерге вакытта фильмнарны татарча карау мөмкинлеге кызганычка каршы юк. Егетләр, әйдәгез без трейлерларга татарча субтитрлар ясап биреп тәкъдим белән чыктылар һәм бу проектны башкардылар. Шулай ук, мәсәлән, төрле формадагы уеннарны алар башкаралар. Без аларга тәкъдим итәбез дә, алар рәхәтләнеп, теләп бу эшкә тотыналар. Бер яктан аларның әлбәттә бу эш вакытында татар теленә мәхәббәтләре, кызыксынулары уяна, һәм шактый гына кызыклы бу процессы үзе алар өчен бара. Һәм шул ук вакытта алар үзләрен татар телен камилләштерәләр дә, нәрсә тәрҗемә итеп, яңа сүзләр белән, яңа проектлар турында беләләр. Һәм инде әлбәттә иң мөһиме татар телендә ниндидер файдалы, яңа кызыклы продукт чыгаралар. Һәм без аны бары тик безнең лицей кысаларында гына түгел, гомумән интернетка урнаштырып, төрле башка урыннарга таратырга тырышабыз. Сайтлар булсынмы, сүзлек кишәләр булсынмы, төрле кызыклы журналлар, без моны барысына татар теленең кулланыш даирәләрен киңәйтү юнәлешендә эш алып барабыз. Һәм балаларда бу эшкә мәхәббәт, кызыксыну һәм теләк уятабыз.